Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лесен Галиева, истәнмесез бүгінгі шығарылышның төп темалары. Мы еще раз с вами должны обсудить в коллективах вопросы безопасности дорожного движения. Юлдағы куркынычсызлык, Ознакайда юл йөрү кагыйдәләре һәм юл транспорт хәрәкәтләрендә беренче ярдәм күрсәтү буенча дәресләр уза. Теперь очень сильно дошло до меня, что я очень сильно сделал большую глупую ошибку, что я могу в этой жизни потерять все. Уңышсыз шаярту, Әлмәттә яшәүче ялган хәбәр өчен суд каршына басты. Син дус кызың Эльза белән күрешергә тиеш. Ахиретеңә ярдәмең кирәк. Ачык репетиция. Ярчалыда Әлмәт драматургы Равил Сабырның премьерасы узачак. Ознакай районында юл хәрәкәте иминлеге һәм авариялелекне киметү буенча даими рәвештә профилактик дәресләр уздырыла. Район хакимияте, ЮХИДИ хезмәткәрләре, район үзәк сырхауханәсе белән берлектә оештырылган чараларда юл хәрәкәтенә эләгүчеләргә беренче ярдәм күрсәтү күнекмәләре бирелә. Юллардагы вазгыять хакында мәгълүмат җиткерелә. Аның чираттагысы Ознакайның технологик транспорт идарәсе хезмәткәрләре өчен үткәрелде. Теманы Эльмира Шарифуллина дәвам итә. Семинар район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов рәислегендә узды. Мы еще раз с вами должны обсудить в коллективах вопросы безопасности дорожного движения. Катнашучылар алдында агымдагы ел күрсәткечләре белән ЮХИДИ бүлеге инспекторы Бусат Джавадов чыгыш ясады. Ознакай муниципаль районы территориясендә агымдагы елның 11 аенда 342 юл автотранспорт хәрәкәте теркәлеп, шуның 24-сендә катнашучылар зыян күрә, 6 үлем очрагы билгеле. Полиция капитаны белдергәнчә, үлем белән бәйле юл хәрәкәтенең икесендә машина йөртүче исерек хәлдә булган. Сездән юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозмавыгызны сорыйбыз, чөнки сез югары куркыныч чыганагы булган автомобиль белән идарә итәсез. Механиклардан төзек булмаган транспорт чараларын линиягә чыгармауны сорыйбыз. Очрашу барышында катнашучыларга юл транспорт хәрәкәтенең коточкыч нәтиҗәләрен исбатлаган фильм күрсәтелде. Врач-методист Роберт Кахарманов үз чиратында юл транспорт хәрәкәте вакытында беренче ярдәм күрсәтү кеше гомерен саклап калу мөмкинлеген арттыруын ассызыклады. Мондый профилактик дәресләр районның барлык оешма предприятиеләрендә даими үткәрелә. Эльмира Шарифуллина, Алмаз Ихсанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бинада бомба кочыгыз. Монды ялган мәгълүматны 43 яшьлек Әлмәттә яшәүче полиция бүлегенә хәбәр иткән. Һәм бу уйланмаган җинаять эше өчен ул бүген хөкем ителүчеләр эскәмиясендә. Суд залыннан тулырак мәгълүмат белән хәбәрчебез Алсу Ахмәтҗанова. Какие будут мнения по поводу начала рассмотрения дела? Леонов согласен начать рассмотрение дела? Да. Защита согласна? С учетом мнений по защите мы не возражаем. Кодвин согласны? Да, уважаемый сочетатель. Прокуратура версиясе буенча аның җинаять нияте хакимият һәм хукук тәртибен саклау органнары эшчәнлеген тәртипсезләндерүгә юнәлтелгән. Эш материаллары буенча вакыйга быелның 1 февралендә булган. Гражданин исерек хәлдә Әлмәт районы Эчке эшләр министрлыгының дежур бүлегенә шалтыратып, аларның территориясендә бомба барлыгын әйтә. Моның белән генә әле ул туктамый. Его совершил звонок на единый номер службы 112 системы обеспечения вызова экстренных. Полиция бүлегеннән кала Әлмәтле Татарстан Республикасы территориясендә ашыгыч оператив хезмәтләрне шакыруны тәэмин итү системасының хезмәте 112 бердәм номерына да шалтыраткан. Полиция хезмәткәрләрен яндырам дип Әлмәт шәһәре Мәрҗани урамы 84 адресы буенча урнашкан Әлмәт районы Эчке эшләр министрлыгының полиция бүлеге хезмәткәрләренә куркыныч янавын шалтыратып әйтеп, аларның эш процессына кумачауларга тели. Утырыш кысаларында хәбәр ителгәнчә, куркыныч шалтырату хукук саклау органнары хезмәткәрләрендә үз гомере һәм сәламәтлеге өчен курку тудырган. Бу бүлекнең нормаль эш тәртибен бозган. Бу гаепләнүченең максаты булган да инде. Утырыш вакытында гаепләнүче укылган гаепләнүләрне игътибар белән тыңлады. Аңа хулиганлык өчен кылынган гамәлләр өчен җавап бирергә туры киләчәк. Первый раз, видимо, скажу, как есть, первый раз, конечно, раскаялся, но, видимо, не дошло до меня. Теперь очень сильно дошло до меня, что я очень сильно сделал большую глупую ошибку, что я могу в этой жизни потерять все, и у меня
сам себе зарекался, что не буду такого делать. Он сделал второй раз. Гаепләнүче үз гаебен таный. Аның сүзләре буенча, җинаять эшләгән вакытта ул моңа хәтле ярдәм күрсәткән ата-анасы турында уйламаган. Ул шулай ук суд барышында үзенең гаиләсе юклыгын хәбәр итте. Суд утырышы шаһитлар килмәү сәбәпле киләсе айга күчерелде. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ян тау шаңғысы комплексында Ямаш-нефть, нефть һәм газ шығару идарәсе мастерлары слеты узды. Традицион вакыйга 30-дан артык белгечне берләштерде һәм иң яхшыларны хөрмәтләү өчен платформа гына түгел, уртаклашу һәм актуаль мәсьәләләр буенча фикер алышу өчен дә уникаль мөмкинлек булды. Теманы Алсу Нуриева дәвам итә. Родился 3 декабря 1991 года. Оптимистичен, независим и обладает сильным чувством справедливости. Барлык бу матур сүзләр икенче нефть-газ чыгару цехы мастера Ильдар Гатин турында. Бу вазифада ул нибары бер ай гына булса да, коллектив арасында тиз арада хөрмәт яулый һәм яңа вазифаларын уңышлы башкара. Почему я именно пошел в мастера? Хочу, чтобы наш Мин безнең оешманың чәчәк атуын, зур уңышларга ирешүен телим. Шуңа күрә бу вазифаны сайладым. Минем өчен безнең коллективның бердәм булуы һәм бар тик алга гына баруы мөһим. Чтобы мы были сплоченным коллективом и только двигались вперед. Юлын башлап кына килүче яңа осталарны кытлаганнан соң инде тәҗрибәлеләр арасында иң яхшыларны хөрмәтләделәр. Бу аларның эшенең әһәмиятен һәм гомуми эшкә керткән өлешләрен ассызыклау өчен менә дигән мөмкинлек булды. Эшне җиренә җиткереп эшләүчеләр арасында беренче нефть-газ чыгару цехы мастера Сергей Воробьев. Бу вазифада ул 3 ел. По моему мнению, современный мастер – это... Заманча мастер ул минемчә универсаль белгеч, чөнки аңа эш урынында технолог та, геолог та, механик һәм кайбер вакытны психолог та булырга кирәк. Минем белән эшләүче 13 оператор үз сораулары белән килә, аларга киңәш белән һәм кулдан килгәнчә ярдәм итәргә тырышам. Аларга хөрмәт белән карыйм, берсен дә игътибарсыз калдырмыйм. С какими-то вопросами подходят операторы. Всегда помогу, расскажу, никого не оставляю без внимания. Нефть чыгару объектларында аз күләмдә кеше калдыру концепциясын сынау, скважиналарны технологик режимга чыгару, бизнесны цифрлы трансформацияләу, үз чыгышларында нефть һәм газ чыгару һәм ятмаларны эшкәртү департаментлары вәкилләре актуаль темаларны күтәрде. Мастерлар җавап докладлары тотты. Алар кешесез җитештерүне гамәлгә кертү, яңа эшчеләрне кирәкле күнекмәләргә өйрәтү һәм мастерның ролен үстерү тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Очрашу форматы катнашучыларга бер-берсен тирәнрәк аңларга һәм көн үзәк проблемаларны хәл итү юлларын билгеләргә мөмкинлек бирде. Кайберләрегез бер-берегезне бары шушы чарада күрәсез. Эшчеләребез төрле урыннарда урнашкан. Бүген аралашасыз, тәҗрибәгез белән уртаклашасыз һәм борчыган проблемаларны сөйлисез. Төрле өлкәләрдәге мастерларның шулай уртага салып сөйләшүләре оешманың киләчәге өчен бик яхшы. Очрашу осталык, профессионализм һәм команда рухы Ямаш-нефть, нефть һәм газ чыгару идарәсе уңышының нигезе булуын раслады. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 19-20 декабрьдә Аяз Гыйләҗев исемендәге Ярчалы татар дәүләт драма театрында Равил Сабыр пьесасы буенча куелган Ак үрдәк неодрамасының премьерасы булачак. Бүген Әлмәттә яшәп иҗат итүче драматургның Автокалада инде 7нче әсәре дөнья күрә. Чираттагысының премьерасы алдыннан журналистлар, блогерлар, язучылар катнашында ачык репетиция узды. Анда Рәдифә Нугмановада булып кайтты. Ак үрдәк Равил Сабырның Татарстан дәүләт театрларында куелган 15нче пьесасы. Аның иҗат җимешләре Минзәлә, Әтнә, Актаныш, Әлмәт, Ярчалы театрларында чыкты. Әсәрләрен үзешчәннәр дә куя. Тамашачыларның дофамин микъдарын үлчәп карагач, Һәм аларның йөрәк тибеше ритмын Иң башта Равил Сабыр Ак үрдәк пьесасын хикәя буларак яза. Үз тамашачысына яңалык эзләгән Ярчалы татар дәүләт театры сәнгать җитәкчесе Олег Кинҗагулов хикәяне укыгач аны пьеса итүен сорап авторга мөрәҗәгать итә. Шулай итеп, Ак үрдәк сәхнәгә менә. Анысы хәзер мөһим түгел. Соңрак танышырбыз. Аңлатырмын. Хәзер сиңа кичекмәстән кафега барырга кирәк.
Син, дус кызың Эльза белән күрешергә тиеш. Ахиретеңә ярдәмең кирәк. Автор хикәясеннән аермалы буларак неодрамада спектакльнең режиссеры аны шулай дип атый. Яңа персонаж пайда булган. Бу ясалма фәһем һәм ул әсәр геройларының язмышларына шактый кискен үзгәрешләр кертә. Чөнки шулай кызыграк. Кемгә? Безгә. Әсәрнең үзәгендә мәхәббәт очпочмагы, Нурулла Нуруш, Наилә һәм Илнур мөнәсәбәтләре. Шул мөнәсәбәтләр аша җирдәге юлында һәр көн, сәгать, минут сайлау алдында торган кеше язмышы. Агым уңаена агаргамы, әллә үрдәк сыман артың белән суга чумаргамы? Бу сорауларга әсәр геройлары ясалма фәһем һәм тамашачылар белән бергәләп җавап эзли. Спектакль барышында борылышларның кая якка барасын тамашачылар хәл итә. Моның өчен гаджетлар ярдәмендә тавыш бирәләр һәм сораштыру нәтиҗәләре ничек булса, шул шишелешне сәхнәләштерәләр. Eğer de telefonunuz reklamlıyken yok mu ki paranız? Siz anlayabilirsiniz sayta girersiniz. Süjetin devamı 3 variantta bulunma mümkün. Бер пьеса, 6 финал. Спектакль барышында тамашачылар 2 тапкыр сайлау хокукына ия булачак. Бусы тамашачылар өчен кызык корал булса, ясалма фәһемнең кеше белән идарә итүе шактый уйландыра торган мәсьәлә. Бу хакта узакта булган фикер алышуда да катнашучы тамашачылар ассызыклады. Премьера алдыннан булган күрсәтүдә автор үзе дә катнашты. Сүз уңайына спектакльдә заманчадан ясалма фәһем генә түгел, яшьләр слангы да кушыла. Шуңа күрә я сүзлек, я яшьлек вәкиле белән килү урынлы булыр. Радифия Нугманова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Просто идея с наказом хабыз барып, Әлмәттә мәктәп спорт өчен тарихи вакыйга. Беренче тапкыр укучылар арасында мини-гольф буенча турнир узды. Очрашуга шәһәрнең төрле мәктәпләреннән 8 команда җыелды. 6-8 сыйныф кызлары һәм егетләре үзләренең төгәллеген, күнекмәләрен һәм җиңүгә омтылышын күрсәтте. Настраиваемся, целимся и удар. София Ярамасова туп белән идарә итә белүдән тыш, гольфта физик әзерлек, уен стратегиясе һәм техника кирәк ди. Әлеге спорт түре белән 3 ай шөгыльләнә. Башта авыр булды дип уртаклаша, ләкин хәзер төгәл суарга өйрәнә. Самое главное – это прицелиться, чтобы мячик стоял ровно посередине поля. А потом мячик должен стоять между ног, правая рука должна быть внизу, а левая наверху. Ноги должны быть согнуты, а спина чуть-чуть наклонена. Прицеливаешься и бьешь. Беренче сугылар турнирга югары темп бирә. Ярышлар кызлар һәм егетләр арасында аерым команда форматында уза. Дистанцияны үткәндә балаларга барлыгы 12 кушка шар кертергә кирәк иде. Игътибар итсәгез, һәрбер маршрут үзенчәлекле, аларда аеруча киртәләр бар һәм балалар аларны тәҗрибәләре булу-булмауына карамастан барысы да яхшы үтеп китте. Катнашчыларның бурычы барлык куышларга минималь сугу белән шарны кертү. Бу бурычны Данияр Фархетдинов яхшы башкара. Анда клешкалар мен яратам һәм мен аны атарга яратам. Без дуслар белән бик дуст, без әйбәт уйныйбыз. Мен яратам гол. Төгәл эләгүләрдән шатлык, ялгышлардан соң моңаю һәм яхшы нәтиҗәгә омтылу. Һәрбер дистанциядә катнашчылар төрле хисләр кичерде. Укытучылар һәм команда буенча партнерлар уенның төп һәм иң кызу моментларда һәр вакыт киңәш бирергә әзер иде. Очень увлекательная, очень задорная такая игра, требующая точности, эмоциональная достаточно. Детям очень нравится. Я считаю, что для расслабления гольф и для здорового образа жизни, я считаю, что это обалденный вид спорта. Мәктәпләрдә мини-гольф үсеше агымдагы елдан башлана. Татнефть компаниясе 8 мәгариф учреждениесенә инвентарь комплектлары бүләк итә. Бүген балалар теләп үзләре өчен яңа спорт төрен үзләштерә. Бөтен катнашчылар өчен бу турнир беренче тәҗрибә. Һәр карашта яңа, гадәти булмаган спорт төрендә үзләрен сынап карау теләге укыла. Этот турнир, который сегодня мы проводим, он как раз-таки первый для того, чтобы мы посмотрели, насколько детям нравится, как формат этого, чтобы они друг друга увидели, кто на что способен. Вот, немножко заразились, можно сказать, этим, да, и начали чаще встречаться и играть. Вот, и благо для них все условия созданы.
Оештыручылар яңа ел турнирын һәр бала өчен игелекле һәм истә калырлык вакыйга итеп ясады. Барлык катнашучыларга да бүләкләр тапшырылды. Киләсе турнирны Ватанны саклаучылар көндә уздырырга планлаштыралар. Оснуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмә юристлар арасында хоккей буенча узган турнир өчен арена булып торды. Ул Татарстан Республикасы прокуратурасы командасының триумфы белән тәмамланды. Ярышларда 4 көчле команда катнашты. Тулырак алдагы сюжетта. Бызда иң көчлеләр. Дусларча очрашуга юристларның җыелма командалары Лаеш, Татарстан Республика прокуратурасы, турнир хуҗалары булган Бөгелмәдән Арыслан һәм шулай ук ТНГ групп коллективлары җыелды. Турниры по мужским командам у нас Ирләр командалары буенча турнирлар бездә 3 айга бер тапкыр уза. Алар инде традицион. Моңа кадәр узган ярыш хәйрия турниры иде. Без анда балаларга ярдәм иттек. Хәзер биредә прокуратура эчке эшләр бүлегендә эшләүчеләрнең көчен сыныйбыз. Уенны бөгелмәлеләр ачты. Алар чын характер күрсәттеләр. Прокуратура Лаеш җыелма командасы белән тигез исәпкә уйнады. Әмма уңышлы булитлар сериясе нәтиҗәсендә җиңүгә иреште һәм финалга чыкты. Бу матчның төп моменты булды. по разным городам ездили. Без мондый ярышларда еш катнашабыз. Моңа кадәр Түбән Камада һәм Яршаулыда уйнадык. Леногорскида турнирлар булды. Ләззәт алырга дип уйнарга килдек инде. Уен кызыклы бара. Финал прокуратура командасы белән хуҗалар Арыслан арасындагы мавыктыргыч каршылык белән истә калды. Киленке көрәштә прокуратура җыелма командасы югары дәрәҗәдәге осталык һәм команда рухын күрсәтте. Нәтиҗәдә Татарстан Республикасы прокуратурасы спортчылары үзенең иң көчле коллектив статусын раслап турнирның җиңүчесенә әйләнде. Айсылу Миннибаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге шуларды Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.